Урам Экстрим паркында студентлар отрядлары арасында 5-ші республика көлем бию бәйгесі узды. Толырақ Дине Нәжметтинова сюжетында. Әлеге бию бәйгесі бірінші тапқыр 2017 жылда уздырыла. Ұйыштырушылары Қазан дәулет архитектура тізіліш университеті студентлар отряды. Бүтін Татарстаннан келген студентлар алар биюлер әзірләділер инде. Шалыдан да, һәм бұйыл бізде Ульяновскадан да келгендер. Шоға күрә бізде дұрыстан да күшлі. Бүгін 5-ші тапқыр үткәрелер шул шара һәм юбилей кішкенегіне әйтергә болайын. 4 ел дәурінде Яшел Үзәннән Түбән Камадан студентлар отряды катнашкан. Без Казан дәүләт архитектура һәм төзелеш университетының штаб студенческих отрядов, студентлар отряды. Безнең командирлар бар, алар инде беренче тапкыр гына катнашмыйлар. Бәйге кеше, урта, зур яшьтәге катнашучылар арасында оештырылды. Сәхнәгә 2 көндәш менеп баса, музыка куела һәм чираттан биючеләр бии башлый. Бер кешегә 30 секунд бирелә. Нәтиҗәдә жюри әгъзалары яхшырак биегән катнашучыны сайлап алалар һәм ул икенче түгәрәктә башка кеше белән ярышачак. Җиңүчеләргә 1-нче, 2-нче һәм 3-нче урынлы грамоталар тапшырдылар. Дина Нәҗметдинова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.